Туфан Миңнуллин. Татарның әхлақи кодексы. Бірінші. Татар кішісі, хәтереңә ал. Сенің үз мұстақил дәулетің болған. Дәулетлі милләтнең генә жир йөзендә қадірі була. Һәр татарның күңелендә йөргән дәүләтчелек идеясе саклансын. Шушы тарихи гаделлек өчен үзең һәм нәселең көрәшергә тиеш. Икенче. Татар кешесе, кайда яшәвеңә карамастан, халыклар арасында үз урыныңны онытма, үз кадереңне бел. Тарихи традицияләрне, ата-бабадан калган гырыф-гадәтләрне хөрмәтлә, дин иманыңны сакла. Өченче. Татар кешесе, бел, син сөйләшкән тел дистәләгән гасырлар буена шарланып, иң камил телләр дәрәҗәсенә күтәрелгән. Синең телеңдә катлаулы фәнни хезмәтләр дә, илаһи төшенчәләр дә, гүзәл әдәби әсәрләр дә язылган. Аны хөрмәт ит, сакла һәм үстер. Дүртенче. Татар кешесе, горурлан. Син җир йөзендәге барлык халыклар белән дә тыныч һәм тату яши беләсең. Синең өчен барлык халыклар да тигез, әмма бүтәннәрне хөрмәт иткәндә, үзеңнең дә гадел хөрмәткә лаек икәнлегеңне онытма. Бишенче. Татар кешесе, уяу бул. Кайбер милләтләрне үз куллары белән юк итү сәясәте әле һаман да бетмәгән. Тарихтагы ялгышлар кабатлана күрмәсен. Хөсетлек, көнчелек, вак мәнфәгатьләрдән үстен торыйк. Бер-беребезгә игътибарлы һәм ярдәмчел булыйк. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Алтынчы. Татар кешесе, укы, гыйлемле, билемле бул. Дәүләт төзү, аның белән идарә итү өчен дә, рухи һәм матди байлык туплау өчен дә аң белем кирәк. Кушканны гына эшләүче түгел, үзең дә иҗади дәрәҗәдә эшләрлек зур белемгә ия бул. Җиденче. Татар кешесе, сак бул. Безнең тирәбездә эчкечелек, наркоманлык, рухи пычраклык кебек куркыныч афәтләр йөри. Бу афәтләргә каршы турыр өчен сиңа айнык акыл, сәламәт рух кирәк. Үзеңдә яшьтән үк ихтияр көче тәрбиялә. Татар кешесе, тирә-ягыңа кара. Без ата-бабаларыбыздан калган матур һәм бай җирдә яшибез. Үзең яшәгән җирнең кадерен бел. Аны киләчәк буыннарга пычранмаган килеш тапшыр. Тугызынчы. Татар кешесе, киләчәккә кара. Киләсе буынның язмышы өчендә җаваплы икәнеңне исеңнән чыгарма. Нәселеңнең рухы, физик һәм милли сәламәт булуы синең кулыңда. Халыкның киләчәге ишле, тәрбияле гаиләдә, гаилә курганда җавапсыз һәм талымсыз булма. 10. Татар кешесе, онытма, кешелек дөньясы кызганычка каршы камил түгел. Халыкларны сортларга бүлеп,
аларны үзара каршы кую дәвам итә. Татарлыгыбызны сынарга теләүчеләр табыла икән, көрәш мәйданына чыгарга әзер бул. 11. Татар кешесе, син төркиләр тукымыннан, туганнарыңның күплеген онытма. Туганнарыңа сыйын һәм туганнарыңны сыйындыр. 12. Татар кешесе, зур гаделлеккә ирешер өчен алдынгы һәм прогрессив җәмгыятьләр белән элемтәдә бул. Аларның уңай тәҗрибәләрен үзләштер һәм башкаларга да ирештер. Укыды Фуат Галимуллин.